Bir qatlы iski şallı balalar bağçası әлі də işiksiz, dərəzəsiz. Әбит объект паспортына ышансаң, капиталь ремонт эшләре май ayında ук башланган. Төзүчеләр моны проекттагы үзгәрешләр белән аңлата. Изначально у нас по проекту было это... Баштан проект буенча фасадны ремонтлау, тәрәзәләрне алыштыру, электр линияләрен яңарту каралган иде. Нәтиҗәдә район башкарма комитеты һәм район башлыгы белән килешеп, бакчаның эчке ягын тулысынча ясарга булдык. Балалар аның тышкы ягына гына түгел, эчендәге җылы идәннәренә, су һәм җылы булуына, бизәлешенә шатлансын иде дип теләдек. Отопление, вода. Эшче куллар санын арттырырга, сыйфат турында онытмаска, бинаның һәр бүлмәсен диярлек карап чыккан район башлыгы төзүчеләр алдына шундый бурыч куйды. Бер үк вакытта бакчаның тирә-ягын төзекләндерү турында да кайгыртасы, объект һәр яклап күркәм булырга тиеш. Киекледәге күп функцияле үзәккә дә шундый таләп. Монда да эш фронты шактый. Булды бурыч эшләрне ныклап оештырырга тиз арада. Шул вакытта техник безопасность сорауларында кырыга куймаска ул яктан да Алмас Али исеменнән кисәтү бирелде аларга. Һәм шулай ук басым ясалды качество. Җиң сызганып эшләргә нибары бер ай калып бара, социаль багланыштагы объектларның күбесен көзгә куллануга тапшырырга планлаштырыла.